Чыгарылышыбызны җырлы бүләк тапшыру белән алга таба дәвам итәбез. Кече Шыңгар авылында гомер кичерүче Зиннәтова Оркыя Халик кызының 70 яшьлек олы юбилее дип башлана безнең котлау хатыбыз. Сабыр, изге күңелле, нигезебезнең кояшы булган әниебез. Сине матур бәйрәмең белән чын йөрәктән тәбрик итәбез. Гомернең озынын, сәламәтлекнең ныгын телибез. Бәхетле, бәрәкәтле, мул тормышларда сөенеп, шатланып гомер итәргә ясын сиңа. Без сиңа сукланабыз, синең белән горурланабыз. Әниебез гомере буе сыер савучы булып эшләде. Һәр вакыт алдынгылар рәтендә булды. Өебезнең дә һәр вакыт балкып, нурлы булып торуы аның хезмәте. Әниебез, син безнең өчен дөньяда иң гүзәл, иң изге, иң кадерле зат. Син безнең терәгебез, таянычыбыз, дөрес туры юл күрсәтүчебез. Без әле дә киңәш сорап әни сиңа киләбез. Безне куанып каршы аласың, борчылып озатасың. Кайларда гына йөрсәк тә, кайларда гына булсак та, безнең күңелләр һәр вакыт синең яныңда. Киләчәктә дә әни синең күңел яктылыгыңны, җан җылыңны тоеп, тынычлыкта, муллыкта, саулыкта бергә матур итеп яшәргә насыйп булсын иде безгә. Аллаһы Тәгалә сиңа бәрәкәтле, хәерле гомерләр насыйп итсә иде. Һәрбер иртә сине куандырып, шатлык белән яңа таң атсын. Күзләреңне сагыш яше түгел, шатлык яше генә чылатсын. Куанычлар гына алып килсен 70 яшең олы бәйрәмең. Сиңа бүген бүләк итәбез без барлык яхшылыклар бәйләмен. Алдагы тормышыңда сәламәтлек, җан тынычлыгы белән балаларың, оныкларың, туганнарың янәшәсендә куанычлы, бәрәкәтле гомер итүеңне телибез. Туачак таңнарың һәр вакыт нурлы, күк йөзең һәр вакыт аяз булсын. Гел шулай елмаеп, кешеләрне сөендереп яшә. Иң изге теләкләр белән сине яратып, балаларың Рамил, Раил, Алсу, киявең Рамил, киленнәрең Гүзәл, Рәзинә, оныкларың Фаил, Иделия, Язилә, Динә, Зифа, Эмиль, Илмир һәм Рияна диелә котлау хатында. Хөрмәтле Оркыя апа, 70 яшьлек юбилеегыз котлы булсын. Аллаһы Тәгалә сезгә бәрәкәтле озын гомер, ныклы сәламәтлек, чиксез күп шатлыклар, куанычлар белән якыннарыгыз игелегендә бәхетле гомер кичерегез. Aşıp qarım gözlərimdə İştəgər izlərindən Nilər yavada Balaşam kişdən idi Lakin küpdən irdəndi Yıqılardan əritügən Səğət uyada Şaklı sanılarım Seni güne tügel hazır Mine yılada Siz şeylerin nere Gözün kapmayı bizge Bizden balalara Öte sabır bula bele Düzülerinde Irak olma şaklan Hani kışanlarken Rahat şama tur şağı Bəxtli şağı Anlayım bilem tüzgenlerden
mini yılata. Алдагы котлау хатыбыз районыбызның Пүкәл авылы якларына юллана. Исәнмесез, хөрмәтле Саба дулкыннары телерадиокомпаниясе хезмәткәрләре, сезгә эшегездә зур уңышлар теләп калабыз дип башлана бу хатыбыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Сезгә язуыбызның сәбәбе Саба районы Пүкәл авылында яшәүче безнең өчен кадерле булган әтиебез, бабабыз Фәттахов Фарис белән әниебез, әбиебез Фәттахова Амисәнең 9 декабрь көнне Рубин туйлары. Тормыш корып яши башлауларына 40 ел була. Кышның зәмхәрир салкыннары да куркытмаган аларны. Матур итеп тормыш корып җибәргәннәр. Язмыш дигән хикмәт төрледән-төрле сынаулар белән сынаган үзләрен. Алар сынмаган, сыгылмаган, үз кыйблаларын табып, бүгенге матур тормышка юл ярганнар. 2 малайга тормыш бүләк итеп, тәрбияләп үстергәннәр. Хәзер алар 3 оныкның яратып туя алмаган кадерле әби бабалары. Әткәй, әнкәй, сезгә имин тормыш, бәхетле картлык, иң мөһиме картлыктагы күңел тынычлыгы, тигезлек һәм корыштай нык саулык, сәламәтлек. Тормышыбызга ям өстәп, олы таянычыбыз, ныклы терәгебез булып, тагын узын-узак хәерле гомерләр белән яшәргә насыйп булсын. Сезнең тормыш юлы матур тарих, күпләр өчен үрнәк булырлык. Рәхмәт дибез сезгә чын йөрәктән, сезнең гомер безнең горурлык. Иң изге теләкләр белән улыгыз Ленар, киленегез Илхамия, оныкларыгыз Ясмина, Әмирхан, Зиннур. Бу теләкләргә улыгыз Илнар һәм кода-кодагыйларыгыз да кушыла диелә котлау хатында. Хөрмәтле Фарис абый һәм Амисә апа, Рубин туегыз котлы булсын. Киләчәктә дә матур, тигез, парлы тормыш көтсен үзегезне. Саулыкта балалар, оныклар игелеге күреп, алтын, алмас, тимер, таш, затлы һәм таш туйларында каршы алулар насыйп булсын. Şeylerge söylenip, kızıldan kiyinip, akşamda üseller şiyeler. Bizge göz salığız, sıkılanıp kalığız, yine matur şağımız diyeler. Var kilgen diyeler, yaşlar eller, kızara şiyeler. Siz iken, var kilgen diyeler. Susular, tatlılar, İrenler temi var. Bu dinledip kurelsen şiyeler. Seyyuun yaşargen aşıklar şikeli, kızarıp başların iyeler. Var kilgen diyeler, yaşlar eller, kızara şiyeler. Siz iken, var kilgen diyeler. Uşul tugelmen, amsıta күңелнен, өзі яуын ала
икәү бәхетле дияләр. Тулышып пешкәннәр кып-кызыл чияләр. Сез икәү бәхетле дияләр. Сез икәү бәхетле дияләр. Сез икәү бәхетле дияләр. Җырлы бүләк тапшыруында бүгенгә менә шушы котлау хатлары иде. Нинди генә бәйрәмне билгеләп үтсәгез дә, сезнең барыгызга да исәнлек, саулык, матур тормышлар телибез. Бәйрәмнәрегез мөбарәк булсын һәм алдагы көннәрдә дә Саба дулкыннары телевидениесенең җырлы бүләк тапшыруына котлаулар көтеп калабыз. Бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз, елларыгыз тыныч имин үтсен.